Әссәламү алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең белән эфирда кабат бер хәдискә бер җавап тапшыруы. Сөекле пәйгамбәребезнең мәшһүр хәдисләрен шәрехләүне дәвам итәбез. Көннәрдән бер көнне Аллаһның илчесе үзенең сәхабәләренә түбәндәге сүзләр белән мөрәҗәгать итә. Минем җаным кулында булган зат белән ант итәм, сез бер-берегезне якын итә башлаганчыга кадәр чын ышану белән иман китерә алмаячаксыз. Сезгә бер-берегезне яратуга китерә торган әйбер хакында хәбәр итимме? Бер-берегезне сәламләгез. Шул рәвешле, галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән пәйгамбәребез безгә бик мөһим нәрсәне аңлатып китә. Иманын камилләштермичә торып, мөселман кешесе җәннәткә эләгә алмаячак. Иман ул җәннәт ишекләренең ачкычы һәм мөэминнәрнең бер-берсен яратуы. Бер-береңә сәлам бирү исә шул яратуга илтә торган юл. Бер-беребезне сәламләп без Әссәламү галәйкүм дибез. Бу бик тирән мәгънәле сүз. Ул сүз эченә тынычлык, бәрәкәт, Аллаһның рәхмәтен һәм сәламәтлек теләүне ала. Көндәлек тормышта мөселманнар бер-берсен шул рәвешле сәламләгән очракта, бер-берсенә хәер-дога кылган булалар. Коръән Кәримдә болай диелә: Сезгә сәлам бирелгән вакытта, сез тагын да яхшырак сәлам белән җавап бирегез. Пәйгамбәребез һәрвакыт сәлам бирә торган булган. Хәтта балаларга да. Сәлам биргән вакытта без гүя Мин сиңа тынычлык телим. Миннән сиңа зыян булмаячак дип әйткән кебек булабыз. Дөреслектә дә, без башкаларга теле һәм кулы белән зыян китерми торган кешене генә мөселман дип атыйбыз. Аның янында һәркем үзенә куркыныч янамаячагын тоя. Шуңа күрә мөэминнәр сәлам бирүгә бик игътибарлы булырга тиеш. Моннан тыш, сәламне елмаеп, кеше йөзенә карап, ачык чырай белән бирү хуплана. Елмаю да сәдака бит. Пәйгамбәребез дә бик еш елмая торган булган һәм сәлам биргәндә елмаерга киңәш иткән. Әлбәттә, иман нигезләренә, ягъни Аллаһка, Аның пәйгамбәрләренә, Кыямәт көненә, фәрештәләргә, китапларга һәм тәкъдиргә ышанмыйча торып, кеше җәннәткә эләгә алмаячак. Әлеге хәдистә бик әһәмиятле әйбер хакында хәбәр ителә. Иман китергән бәндәләр бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яратырга тиешләр. Чөнки без барыбыз да дин кардәшләр. Аллаһ Сөбханә вә Тәгалә безгә иманлы булырга һәм ислам буенча яшәргә насыйп иткән. Шуңа күрә без бүленергә тиеш түгелбез. Киресенчә, бер-беребезне якын итеп, үзебездә ярату хисләрен арттырып яшәргә кирәк. Рәсүлуллаһ искәртеп үткән тагын бер әһәмиятле әйбер, Ул да булса, Әссәләмү галәйкүм сүзләре белән сәлам бирү. Бу бигрәк тә Мәдинәгә күчкәч актуаль була. Әлеге сүзләр мөселманнарның үзара якынлашуына ярдәм иткән. Чөнки алар иминлек һәм бәрәкәт теләүне аңлаткан. Кызганычка каршы, бүгенге көндә Әссәләмү галәйкүм дип сәлам бирүгә тиешле дәрәҗәдә игътибар ителми. Бер-беребезне дөрес итеп сәламләргә, бер-беребезне яратырга һәм шул рәвешле иман камиллегенә ирешергә насыйп булсын. Әссәламү алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.